Кайт дисең. Кайт дисең үткәнгә. Авырдыр кайтуны көткәнгә. Юк инде. Юл инде өзелгән. Кул изим гомерем күзеннән. Үткәннәр үткәндә икән шул. Үткәннәр икән шул. Язларда ачылган бүрләр гел булып саргаеп кипкәннәр икән шул. Килмилә кайтасым үткәнгә. Юк, рәнҗү. Юк, нәни үпкәмдә. Үткәннәр калганнар үткәндә. Яман гомерләр үткәнгә. Яшәлгән, яшнәлгән, янылган, эзләнгән нәрсәдер табылган. Яшәмим үткәннәр белән мин. Бүгенге көнемә табынам. Чакырма кадерле үткәнгә. Сөюләр яңармас күңелдә. Наз булып, сагышлы яз булып, яшә син үткәнем түрендә. Таң шулпан, кайт дисең.